Быел менә 11 ел узганнан соң тагын бөтен Россиядә халык исәбен алу була. Бу һәр милләт өчен бик тә җаваплы чара, һәм татар халкы өчен бигрәк тә җаваплы чара. Чөнки безнең саныбыз күпме, сыйфатыбыз ни дәрәҗәдә, шуңа карап без милләтнең киләчәгенә юнәлеш бирә алабыз. Әгәр дә безнең саныбыз кимесә, сыйфатыбыз түбәнгә төшсә, сыйфат дигәндә монда инде туган телне белү мәсьәләсе, безнең белем дәрәҗәбез мәсьәләсе, безнең байлыгыбыз, халкыбызның байлыгы менә шулар сыйфатка керә. Менә бу халык исәбен алуда булар һәммәсе дә исәпкә алынырга тиеш. Билгеле инде монда язучыларның, әдәбият сәнгать әһелләренең, гомумән иҗтимагый оешма вәкилләренең урыны бик тә югарыда булырга тиеш, бик тә җаваплы булырга тиеш. Чөнки халыкка аңлатырга кирәк. Biz ne için Tatar halkı turunda söyleyimiz mümkün de. Ne için problemlerden söyleyimiz. Çünkü eğer de biz Tatar bulup tuğanımız iken, bizim indi niçe bu əbey babalarımız Tatar bulgan iken, biz yine bu milletten baş tarta almıyoruz, biz tuğan tilimizden baş tarta almıyoruz. Eğer de biz tuğan tilimizden bir kıyığa şiddet edersek, ondan baş tartsak biz әби бабаларыбыз алдында хыянәтче булыр идек. Шуңа күрә менә бу турда халык белергә тиеш. Шәҗәрәсен дә өйрәнергә тиеш, нәсел-нәсәбен дә өйрәнергә тиеш. Һәм без үзебезне горурланып, без бөек татар халкының уллары, кызлары дип әйтергә тиешбез. Күпме халык яши, үзенә күрә эшкә тәртип булырга тиеш бит инде. Күпме кеше яши, нинди яшьтә алар, нинди шөгыльләр белән шөгыльләнәләр, нинди эштә эшлиләр, димәк, нинди гаиләләр бар, нинди милләтләр бар. Эчке сәясәтне алып бару өчен, гомумән дәүләтнең тормышын планлаштыру өчен, әлбәттә, халык санын исәпкә алу һәр вакытта да кирәк нәрсә. Ул Россиянең тарихында да булган хәл, мәсәлән, ул Петр I заманнан башланган, беренче ревизиялар, Россия тарихында 10 ревизия булган, аннан беренче халык санын исәпкә алу 1897 елда була һәм Совет вакытында регуляр рәвештә уздырыла. Һәм әлбәттә бер яктан караганда бик файдалы, бик кирәкле нәрсә. Икенче яктан кайвакыт кызганычка каршы җәмгыятьтә төрле имеш-мимешләр уята, әллә нинди каршылыклы карашлар уята, бәхәсләр уята. Ансыз да булмыйдыр инде әлбәттә. Нишлисең инде, тормыш шулай бара бит инде. Шуңа күрә менә хәзерге көндә мин менә безнең милләттәшләребезне бигрәк тә чакырыр идем. Бер дә теге әллә кая тайпылмыйча, бер кая теге чигенмичә, үзен татар дип күрсәтергә, чөнки ул безнең үзаңыбыз, ул безнең ниндидер җаваплылыгыбыз һәм мин әлбәттә шулай ышанам, безнең халкыбызның саны киммәс дип. Җан исәп алу вакытында инде без дулкынланабыз да, азрак кына җитдиләнәбез дә, чөнки ул шундый вакыт үзеңнең кемлегеңне белә торган, аңлый торган һәм шушыны халыкка җиткерә торган вакыт, үзебезнең кемлегебезне башка милләтләргә дә без күрсәтә белергә тиеш. Мондый вакытта инде мин узган җан исәп вакытында да катнашкан идем. Ул вакытта инде безгә Баркутага хәтле барып җитәргә туры килде. Үзебезнең милләттәшләребез янында үзебезнең кемлегебезне аңлатып, шулайтып йөреп кайтырга туры килгән иде. Бу юлы да менә фәнни-гамәли конференцияләр булып тора. Гыйнвар аенда булды безнең Актанышта Кама аръягы авылларына нисбәтле конференция. Менә шунда да җан исәпкә бәйле бик күп проблемалар, мәсьәләләр күтәрелде. Без шушы конференция нигезендә дә инде без дип әйтүем инде безнең Мирас журналы махсус менә сан чыгып килә. Шулай менә март саны, шушы санда без инде бирәбез. Менә шушы конференциядән дә һәм әлбәттә телебезгә кагылышлы, милләтебезгә кагылышлы язмалар чыга бу санда. Сүз дә юк, ул безнең инде апрельдә буласы җан исәпкә ниятләнгән иде. Ләкин инде ул үзгәрү, пандемия аркасында үзгәрү сәбәпле сентябрьгә күчте. Ләкин шуңа да карамастан без һәр журналда шушы җан исәпкә багышлы материаллар, язмалар бирәбез. Безнең вафат булган классик язучыларыбыз бар. Менә аларның шушы Илдар абыйның бик үтемле шигыре бар. Башкортстанда туган Илдар абый Юзиевның. Менә аның шигырьләрендә без менә бу санда бирдек. Алга таба да Нурихан Фәттах кебек, безнең Нәки Сәмбәт кебек Башкортстанда туган, шулай ук Пензада туган Кәрим Тинчуриннар анда, безнең Гадел Кутуйларның матур, акыллы сүзләрен әйтеп, шушы журнал чыгарабыз. Телебезне мин татар дип әйтергә тиеш һәрбер татар үзе. Нинди теге телдә сөйләсә дә, безнең бит башка телдә сөйләшүчеләребез дә бар татарлар. Ләкин алар барбер үзләренең нәсел тамырларын ачыклап, мин татар дип әйтергә тиешләр. Менә шундый фикердән. Халык санын алу менә бик катнашникахлар күбәйме? Һәм безнең татар халкының бик шундый, алар үзләрен урыс дип язган мәсәлән. Менә мин әйтәсем килә иде. Хөрмәтле милләттәшләрем, татар халкы, үзебезнең халкыбыз кимемәсен өчен
Biz indi menä kübeyir için min sizden ütenip sorayım. Barımızda özümüzün Tatar diye yazmış. Özümüzün ebi babalarımızga biz indi hıyanet etmek. Tatar bulup kalık. Başkırtlar var bitinde, Başkırtlar Ufa'da. Onlar bütün eligi Tatarını Başkırt diye yazarlar. Ama bir üstümül bitinde. Bu can ise bulmuyor. Yani Tatar iken o Tatar olsun. Bizde hazır Ruslaşıp baralar. Arsı da yaramıyor. Tatar iken onun ismi familiyası Tatar olur batıyır. Bana şulay tülinmeyin. Bizden bizde şunday cevaplı şara, küteşek halk sanı alu şarası. Mine nişik bulsa da, mine indi sen Tatar mı, Başkırt mı, sen Suvaş mı deyip müracaat eteler, şunday sorular verirler. Ol kişinin, ol nindi millet kişisi bulu, ulanın özünün işidir ol. Anday soru birude bik dürüs tügüldür. Mine min şuna karata bik matur jır yazdım. Şunday yollarda men şagirgine tügül, jerçe şagirman halkım sene neler bolgan degen men jır yazdım. Mine bir kupletini da metip işittirem. Çit tillerde tili açıla, ana tili unutulgan, tugan halkım, aziz halkım, bugün neler bolgan. Çit kavimler kışağında barasın bit halkım erit, dilsiz kalıp barasın sen, ilsiz kala kurma biru. Çit milletinin güzellerin yakın küre bizning erler, balaları çit tillerde eneyli indeseler. Çit milletinin balaların imzeler, hatın kızlar, bizelikki halk tugel, nıkuzgergen bizning yüzler. Mine şundan da aytip turam, bizning halkımız yaşay, halkımız nişikkine ağır bulmasın, biz yaşayız. Hem mine şu şarаны nişiktir şikke kaldırmasak idi, hem köp milletlerge bölünüp, Kreşinge, Nugayga bölünmesek, biz Tatar halkı deyip yaşayık, şotlanıp yaşayık. Bizning medeniyetimiz var, bizning halkımız isen hem aytip turam, tugan tilini öğrenүү biz en alda özümüzün oilebizden başlayık. Hem balalarımızı, alarını neknen işağından özümüzün tugan tilimizni öğretik. Bu bizning buruşumuz.